Шикер бейрәме Зәй ел язмасына тагын бер матур бәйрәм өстәлде. Ул шәһәрбездә икенче мәртәбә үткәрелә. Бу ел аны шикер эшкәртүчеләр аеруча зур күңел күтәренкелеге белән билгелиләр. Ту мечту, которую хотели реализовать, мы ее реализовали в этом году. Это перешли порог 1 000 000 тонн в физическом весе свеклы и заготовили, ее переработали и получили 127 тысяч тонн сахара. Это показатель для республики впервые пройден, поэтому для нас ставятся опять новые задачи на 16-й год. На 16-м году мы планируем уже заготовить 1 000 000 тонн в зачетном весе. Соответственно, переработать порядка 145 тысяч тонн сахара, произвести. Предприятиенең мондый күләмдә тотлы тамыр кабул итеп, шулкадәр шимал эшкәртүе заводның ярты гасырлык тарихында беренче мәртәбә. Бу республика шикәр заводлары арасында рекордлы күрсәткеч. Әлеге саннар предприятиегә Россия заводлары арасында да лидерлык позициясен тотарга мөмкинлек бирә. Российская Федерация произвела самое большое количество сахара и сахарных свеклы. Мы опередили по этим показателям Соединенные Штаты Америки и Францию, и Германию, которые традиционно занимали лидирующие места по этому показателю. Вот я надеюсь, я вас призываю, у нас есть для этого все возможности в этом году произнести, ну, не меньше 5,5 000 000 тонн. С этим давайте поставим готовься. Зәй чыгындыр эшкәртүчеләре югары күрсәткечләргә заводны үзгәртеп корулар нәтиҗәсендә ирешкәннәр. Соңгы 2 ел эчендә реконструкция эшенә һәм җиһазларны яңартуга 1 000 000 сумлык инвестицияләр тотылган. Предприятиедә агросох җитештерү системасы гамәлгә кертелгән, Европа стандартларына тәңгәлләштерелгән эш алымнары кулланыла. Болар заводның җитештерүчәнлеген арттыруга ярдәм итә. Быелгы сезонда заводта тәүлегенә 7600 тонна шикәр чыгаруга исәп тотыла. Районыбызның үсемлекчелек күрсәткечләрен яхшыртуда Зәй шикарының өлеше зур. По итогам прошлого года район вошел в десятку рейтинга по совокупным показателям сельхозпроизводства и стал третьим в рейтинге по растениеводству по республике Татарстан. Определяющую роль здесь сыграла сахарная свекла, наша якорная культура земледелия. Сахарный завод впервые за свою 50-летнюю историю достиг рубежа 1 000 000 тонны. Сданные на переработку сахарной свеклы, в том числе из Заинского района, 371 тысячи тонн. Тантанада шикар шигандыр устырушилары, шималны заводка ташушилар, шкартушилар, бір сөз белән әйткәндә тотлы продукт әзерләүге үзенең хезмәтен кертүчеләр бүләкләнә. Озын узак процесста катнашучыларның һәр кайсына акчалата премияләр тапшырыла. Наши сегодняшние результаты дают возможность, значит, премию выделить на 3-4 миллиона рублей. Так что я просил бы руководителя Агрофирм и генерального директора Агросила и генерального Саминского сахара, значит, как мы с вами обговорили, значит, донести до каждого работника, до каждого, значит, кто выращивал сахарную свеклу, с учетом, значит, группа Агросила, тех, которые вкладывают, пожалуйста, значит, буквально в течение недели. Уңышлар сөендерә, яңа бурычлар билгеләнә. Зәйнең шикәр җитештерүчеләре яңа сезонга әзерлек эшләрен башладылар.